Язучы Рабит Батулла тамашачыларыбызны Яткарханасындагы экспонатлар белән таныштыруын дәвам итә. Бүген ул төрле чорларда кулланышта булган мизаннар, ягъни үлчәүләр һәм чалгы турында сөйләр. Аларны куллану нечкәлекләренең кайбер серләрен ачыр. Эфирда Татар йөзе рубрикасы. Исән саулармысыз, хөрмәтле тамашачылар. Чыршыдагы Яткарханәдә тагын берничә әсбап бар. Ул үлчәүләр, мизаннар. Мизан яки үлчәүләр. Менә бу Совет чорындагы кибетләрдә яки базарда сата торган сатучыларның үлчәү әсбабы. Менә монда гер салынган, менә монда товар салынган, кыярманда, кишерманда, нәрсәдер менә шулай итеп сата торган булалар. Кайсы чагында кайбер хәйләкәрләр сатучылар менә бу якка магнит белән яки анда бит сагыз белән ябыштырып авырлык тагалар. Җиңелрәк үлчәтсен өчен. Ягъни алдау дип атала. Әнә Коръәндә дә бар бит. Үлчәгәндә дөрес үлчәгез, алдамагыз ди. Менә шулай итеп кайбер вакытта хәтта ярты 1 кило ит урынына 800 граммны да биреп җибәрәләр. Менә шулай алды торган үлчәүләр булган диме. Инде хәзер менә ничек үлчәгәннәр безнең бабаларыбыз бу якка күчәбез. Әле күптән түгел генә якын тарихта гына бу үлчәүләр менә шушындый иде. Менә монда аның тәлинкәсе, товар сала торган, менә монда аның гере, һәм ул менә монда тигезлек барлыкка килгән карагызлар, менә шулай тигезләгәнче булай булса ким үлчәнә. Булай булса артык үлчәнә. Менә шушлы үлчәүләр кулланганнар. Менә ул йөк түгел чагында тигезләнә. Аннан соң тагын менә монда өстә безнең зур үлчәү, монсы инде зур авырлыклар, зоррак авырлыклар үлчәүе. Менә монсы чалгы. Бу минем чалгы. Менә мин 25 ел элек менә монда килгәч, шушы чалгыны алдым минем. Ул чалгыны Солтан абый саплады. Солтан абый мәрхүм, аның әле малайы һаман да шушы эш белән шөгыльләнә. Тимер эше белән шөгыльләнә, теге якта. Бик оста кеше. Оныклары хәтта шуның белән. Менә бу чалгы бик күп печән чапты. Теге машина чапкыч моторлы чалгы чыкканчы, мин моның белән дөнья печәннәр чаптым инде. Бакчаны да чаптым. Болында да чаптым Менә шушындый чалгы бик уңай ул, шул кадәр җиңел ул Ялап кына ала инде менә. Менә шулай иттереп аны көйли белергә кирәк. Менә аны көйләгече дә бар. Мәсәлән, менә бу радиус. Менә бу радиус тигез булырга тиеш. Шуңа күрә җеп белән үлчи торган идек. Менә шулай, әгәр дә балайрак булса, ул чапмый. Бunda булса төртелә. Төртелә теге нигә түмгәккә төртелә тип-тигез булганда, менә буның радиус тип-тигез булырга тиеш. Менә шулай чалгы таптылар, ялгы шүкиләр Менә минем әле чалгы шүкишем дә бар монда. Менә ул чалгы тапты торган, чалгы шүки торган, менә сандалга салып тапты торган иде Әле күптән түгел генә 20 ел әүвәл генә менә шушы эшне кулландык, шушы коралларны кулландык заманында. Әдәбияттәгечә лирик шигенеш ясап алыйк әле. Чыннан да туганлык җипләрен бәйләп торган, бер-беребезгә якын айткан, бәйрәм кебек күңелле күмәк хезмәт, тезелеп басып чалгы белән кирелеп печән чабулар бетте. Шулай да чалгыларын музейга бикләп куймаучылар бар икән әле. Күрәсезме, Салават Фәтхетдинов ничек оста итеп печән чаба? 35 ел чапкан югы. Онтылган. Рәхәт. Бер яктан рәхәт, икенче яктан йылдыз кушаматлы сыерын ашатырга дип тырыша Салават Фәтхетдинов. Филүс Каһиров та печән чабуга маһир булып чыкты. Җырлый чаба. Яшел урман буйларында булгынлыкта әлсирәп, чалгы тотып печән чаба, батыр егет киң сулап.
Уңга чабам, сулга чабам, җәй җиттеме шул чарам дип табышмак әйтә идек элек. Димәк, әле чалгы тиз генә табышмакка әйләнмәс дигән өмет бар. Шулай итеп без мәвзуҡны тәмамлыйбыз. Сау ҡалығыз, киләсе очрашыуларға ҡәҙәр сау булығыз.